Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатух. Пәйгамбәргә карата мөхәббәт шушы, ничек ки сусаган кеше суны көтеп тора, бер стакан су, без шуңа ошап, шушы шәкелдә яраттык дип әйтә пәйгамбәрнең кияве. Һәм дә шулай ук тагын бер сахабә, ул да булса Әнәс радиаллаһу анһу, билгеле рәвештә ул пәйгамбәрнең Кул астында үскән иң яшь сахабә, бала, бала вакыттан бирле пәйгамбәр янында булды. Бу киң таралган сахабә, исеме мәшһүр. Аңарга да шушындый сорау биргән булалар, шушы пәйгамбәргә карата мөхәббәт хакында. Һәм дә Әнәс радиаллаһу әйтә. Һичбер кич, һичбер төн юк иде. Ничек ки без пәйгамбәрне күрмичә йокларга ятсак, безнең күңел буш, бер югалту хисе булмас иде. Шундый бер төн булмады дип әйтә. Бүгенгесе көндә ир белән хатынны алсаң да, ничек кенә ир хатынны яратсын, бик сирәк күрелә шундый бер ир, кем әйтер, менә ничә көн синсез йоклыйм, күңелемдә бер бушлык дип әйткән ирне табырга бик сирәк. Хатын-кыз да шулай, менә сине ничек яратсам да, Бүген сине сагындым, кичә сагындым дип кем әйтер? Ә бу сахабәләр көн дә кичә генә күрде, бүген тагын сагынды, кичә генә күрде. Шундый булды аларның мөхәббәте. Һәм дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләмнең хезмәтенә ирешкән, аңа ничек тә булса янында булып, нинди дә булса файда китерергә насыйп булган сахаба, ул да булса Сәвбан. Сәүбән. Бу исем төрки халыкта киң таралган, Сәүбән. Хәзерге көндә сирәк, әлбәттә, ләкин мөселманнар арасында, бигрәк тә хәзрәтләр арасында бу исем ишетелә. Башка кеше арасында ишетелми, ләкин бу бу да бөек бер сахаба Сәүбән радиаллаһу анһу әйтә. Бер көн пәйгамбәргә барып әйтәм. Әй Аллаһның илчесе, Сезнең зат, татарча зат, затыгыз миңа гаиләмнән дә, гаиләмнән һәм дә малымнан да тагын да ныграк яратылы. Мин сезне күп яратам. Һәм дә гел сезне хәтеремдә тотам. Һәм дә күрмичә торсам, сабры, сабырлыгым бетә. Мин таяна алмыйм сезне күрмичә яши алмыйм дип әйтәм. Бу әлбәттә инде бүгенге көндә теге Алманиядагы булган ике ир арасындагы мөхәббәт әлбәттә ул түгел. Ягъни дөрес аңларга кирәк. Чит илдә бар андый ир-ир яратучы, ир-иргә кияүгә, кияүгә түгел дә өйләнүче дип әйтим, андыйлар бар, ләкин бу ул хакта түгел. Бу бөтенләй икенче мөхәббәт, бу Аллаһның илчесе пәйгамбәргә карата мөхәббәт. Өлфәт. Һәм дә шушы Сәүбән радиаллаһу анһу әйтә, мин үземнең Үлемемне күрәм дә, акылма үткәрәм дә дип әйтәм. Сирәк кеше табыла шулай бит, кем үзенең үзенең үлемен күрә. Күп кеше күрә үзенең киләчәген ничек юлында. Утрау ала, утравында аның яхтасы тора, яхтасы кырында анда кызлар, җегетләр, бәлки кемгә нәрсә кирәк. Бәлки сок. Бәлки компот. Бәлки дә пульт ни белән, кояш белән. Эссерәк булса сүндерергә, караңгы булса кабызырга. Шундый бәлки хыялдыр. Ярар, мин киттем дисәң, ай тәүбә дин, тәүбә дин. Ягъни үлем турында сөйләсәң, кешеләр шулай әйтә. Тәүбә дин, тәүбә дин. Үлемнән куркалар. Ә үлемне күрә белергә дә кирәк. Ничек мин яшәячәкмен түгел, ә ничек мин үләчәкмен, анысы да бар бит. Кем мине күмәчәк, кем мине юачак? Менә шушы Сәүбән радиаллаһу әйтә. Мин үлемне күрәм дә үземнекен ди. Менә сезнеке белән ди, акылым ди бераз ди авыр килә ди. Ни өчен дигәндә, үлемнән соң ди җәннәткә ди мин ди керүен керермен дә, ди, насыйп булса, ди. Ләкин мин бит барыбер булачакмын, ди, күпкә астанрак, ди. Ә сез булырсыз, ди, җәннәттә пәйгамбәрләр белән бергә илчеләр, расуллар, расул, нәбиләр белән бергә югарыда, ди. Ничек шулай булыр микән дип үземне уйлап утырам, ди, кайгырып, ди. Ягъни Күрәсез, нинди фикер. Дөньяда гына күрергә түгел, ә анда да күрәсе килә, шундый мөхәббәт. Ягъни, бүгенге көндә әйткәндә, теге вакытлыча мөхәббәт түгел, ә бакый мөхәббәт, дәвамлы мәңгелек мөхәббәт. Дөньяда да күрәсе килә, җәннәттә дә күрәсе килә. Һәм шулай әйтә, анда мин аста булсам, сез югарыда булсагыз, мин ничек сезне күрермен дип аңа әйтә. Һәм шуңа шуңа шушы сүзгә дә килә Ниса сүрәсендәге 69 аят. Менә шушы вакыйгадан соң шушы аят килә пәйгамбәргә. Бу нәрсә була? Сәбәбе нузул, ягъни шушы аятның иңүенә сәбәп шушы Сәүбән дигән сахаба. Шушы әйтә бит, мин күрмәсәм ничек була җәннәттә? Сез югарыда, мин аста. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы сахабәгә пәйгамбәр аркылы җибәрә аят кәримә. Ләкин бу аят Сәүбән сахабәгә килсә дә безгә дә әлбәттә тия, лаеклы булсак инде әлбәттә. Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма юти'иллаһа вар расул. Кем Аллаһ Тәгаләгә итагать кылса, буйсынса Аллаһ Тәгаләгә һәм дә аның илчесенә кем буйсынса. Менә инде шөкер дип тә әйтергә була, шатланырга да була. Кем монда утыра, ул әлбәттә Аллаһка буйсынган кеше. Кем урамда әйтә, иң мөһиме монда булсын. Мәчеткә ул гөнаһлы кеше дип әйтсән, алар анда булсын. Кем буйсына, монда булсын. Кем дә монда була алмый, ләкин буйсына, аңа да Аллаһ Тәгалә бирсен хидаят. Нәрсә әйтә? Кем Аллаһ Тәгаләгә буйсынса, кем аның исенә буйсынса, фәулайка мә'алләзина ан'ама Аллаһу алейхим. Шушы кеше Аллаһ Тәгалә әйтми, ул кайсы елдагы кеше. Сахабәгә иңгән, әлбәттә, сахабә сәбәпле. Ләкин бу аят безгә дә тия. Бу безгә дә була. Кем Аллаһ Тәгаләгә буйсынса, пәйгамбәргә буйсынса, ул Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләре арасындагы кешеләр белән бергә булыр. Алар кемнәр? Минән нәбиин. Алар пәйгамбәрләр. Алар кем? Сиддикыйн, дөрес сөйләүче изге кешеләр, вә шүһәдә, шаһитләр, вә салихин, изге бәндәләр. Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә? Ма'а. Ул алар белән булыр дип әйтә. Бу аят кәримә иңгәч инде пәйгамбәрбез аны да әйтә сахабәгә. Ягъни җавабы нинди була? Аллаһ Тәгаләнең җавабы, пәйгамбәрнеке түгел, Аллаһ Тәгалә әйтә. Әгәр дә телисең икән пәйгамбәр белән булырга, ул вакытта менә сиңа җавабы. Буйсын Аллаһ Тәгаләгә, буйсын пәйгамбәргә, булырсың. Кемгә нигъмәт бирде, аның белән бергә булырсың дип әйтә. Һәм нәтиҗәдә бүгенге көндә нинди генә зур вакыйгалар булса да, Хәзер инде маска түгел, кыямәттә уже монда төшә маска кешенеке. Кемнең чын мәгънәдә иманы бар, кем чын мәгънәдә курка, ул кайда? Ул мәчеттә. Ә кем курка бомба төшүеннәнме, белмим анда сугыштан куркамы, ләкин өйдә утыра яки уйлый, фундаментны ныгытып, подвалга төшергә уйлый, ләкин шул вакытта дога кыла, ул вакытта сорау туа. Үлемнән барыбер качып булмый, насыйп булса үләсең барыбер. Насыйп булмаса үлмисең, ләкин бу хакта сорау тормый. Бөтен кеше үләчәк. Бүгенме, иртәгәме үләчәк. Тик сорау, ә кайда үлү хәерле? Беренчедән. Икенчедән, пәйгамбәргә буйсыну, Аллаһка буйсыну. Шулай буламы? Шуның өчен моны һәр кеше уйларга тиеш һәм дә түгел яшәп, куркып яшәп, ә кирәк куркырга, ә минем мөхәббәт бармы? Менә бу мәсьәлә куркулы мәсьәлә. Инде Аллаһ Тәгалә безгә шундый Бераз якын булса да сахабәләргә мөхәббәте салса иде күңелгә, иншалла. Аллаһумма арзукна хуббака ва хубба ман юхиббука ва хубба амалин юқаррибна ила хуббика би рахматика я архамар рахимин. Аллаһу акбар.